Сохраним память о подвиге героев Великой Отечественной войны. Нинди көн сезнең өчен иң шатлыклы булды? Сугышны җиңеп бетүгә шатландым. Ничек сез сугыш турында белдегез? Колхозда эшләп йөрим. Шуны военкоматка чакырып алып, фронтка китәм дип әйттеләр дә. Давай, әзерлән, кайт та. Эштән куып кайтарып җибәрделәр. Анда, анда ни куркыныч булгандыр инде, сугыш дигәч. Ну, Куркыныч булган. Алып киттеләр инде. Алып киттеләр, әй. Фронтка. Фронтка, фронт, фронт, әй. Сразу апарып керттеләр бер җир астындагы землянкага. Землянка, әй. Шунда, шунда өйрәттеләр. Станковый пулеметка мине. Станковый пулемет белән сугыштым мин. Сез өйдә идегезме? Сугыш беткән сакта. Самай күзендә идем. Яшь буынга нәрсә әйтәсегез килер иде хәзерге вакытта? Нәрсә әйтәсе бар? Сугыш булмасын. Сугыш күрмәсеннәр алар да, балалар да. Сугыш беткән көн сезнең өчен нәрсә аңлата? Шатлык, шатлык. Сугышны бетергәне, бетергән өчен. Миняшәр абый, сезгә сугышның вакыты кайсы иң истәлекле булып калды? Нәрсә калсын? Ранен булган идем. Аяк, аякта. Менә шуннан осколка ерып салып киткән иде. Аякны йөзлегеннән. Бу. Менә шуннан пуля чыгып китте. Хәзерге яшь буынга нәрсә теләр идегез? Без күргән, күрмәсеннәр инде алар дибез. Әй, сугыш булмасын. Сохраним память о подвиге героев Великой Отечественной войны.